Мин Хазиева Айгөл Миняз кызы. Олы Нурты авылында дөньяга аваз салганмын. Хәзергесе вакытта күрше авылда, Завод Нурты авылында яшимен. Балаларымны яратканга күрә, балаларны ихтирам иткәнгә күрә тәрбияче юлын сайладым. Һәм бу тәрбияче юлы буенча инде мин 27 ел эшлим. Олы Нурты Миләшкәй балалар бакчасында 27 ел эшлим. Минем белемем югары. Балалар белән эшләве бик авыр булса да, әмма мин үз хезмәтемне яратам. Шулай ук балаларны яратам. Балаларны яратсаң, сабыр булсаң, бу өлкәдә эшләргә мөмкин. Балалар, балалар, сез апагызны яратасызмы? Айгөл апаны. Ничек яратасыз? Күрсәтегез әле, Айгөл апа, ничек яратасыз? Яратасызмы Айгөл апаны? Әйе. Муса Мәликә бу. Җитәкләштек? Әйдә җитәкләшик. Илназ миңа кил. Бәләкәйләрне алабыз, янмәгез. Бәләкәйләрне алабыз. Арага бәләкәйләр арасына керегез. Күлмәкләрегезне тыгыз, апагыз ямьсез итеп төшерә хәзер сезне. Әйдә. Мәликә.